Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Шәһәрне кар каплады, шолы стихияны ничек җиңгән һәм синоптиклар алга таба нинди һава торышын фаразлый. Гуманитар ярдәм китерде һәм хәрби госпитальгә барды. Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина шефлыкка алынган хәрби частьләргә чираттагы гуманитар йөк партиясын тапшырды. Йорчолда күпләп кар яуды. Күпчелек машина йөртүчеләрнең иртәсе тимер атларын чистартудан башланды. Юллар тайга кыйды. Шәһәр халкы бөкеләр турында хәбәр итте. Җәүлеләргә дә җиңел булмады. Кар күп яуды. Шәһәр стихияны ничек җиңгән һәм синоптиклар алга таба нинди һава торышын фаразлый. Бу хакта киләсе материалда сөйләрбез. Эшкә озаграк барырга туры килде. Бөкеләр бозлавык, юллар чистартылмаганы бүгенге иртәне шоуларның күбесе нәкъ менә шулай сурәтли. Обычно доезжаю так за 15 минут. Вот обычно, если дороги нормально, там летнее время, то да. А зимой чуть дольше уж, на 10-15 минут дольше. Ишек аларында да хәлләр шундыйрак иде. Мисал өчен 3нче комплекс халкы территорияны вакытында чистартмыйлар дип зарланган. Кар бозны каплый, кешеләр егыла, автомобильчеләр ишек алдыннан көч хәл белән чыгып китә дип хәбәр иттеләр алар. Очень тяжело идти, потому что внизу лед. И поэтому можно упасть, и особенно вот нам, пожилым, очень страшно, что нам нельзя падать. Энтузиаст идарәче компаниясында хәбәр итүләренчә, алар кар яуга әзер булган. Аларның территорияләрен чистартуга гына да 27 урам себерүче чыккан һәм 2 трактор эшләгән. Все будет очищено к обеду, к вечеру. Вот это вся территория, прилегающая к энтузиасту, управляющей компании, все будет очищено. Шул ук вакытта синоптиклар атна буе кар булыр дип фаразлый. Ял көннәренә якынрак республика төньяк һава агымнары белән циклонның тыл өлеше йогынтысына дучар булачак. Көчле җил һәм кар, буран көтелә. Лилия Гатина, Яны Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Гуманитар ярдәм китерде һәм хәрби госпитальгә барды. Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина халык фронты белән берлектә шефлыкка алынган хәрби частьләргә 92 тоннадан артык авырлыктагы 37 миллион сумлык чираттагы гуманитар йөк партиясын тапшырды. Сәфәр кысаларында ул шулай ук Ростов госпиталендә чолы сугышчысы янында булды. Барысы турында киләсе минутларда сөйләрбез. Әлфия Кагогина Татарстан предприятиеләре белән берлектә даими рәвештә гуманитар ярдәм оештыра һәм яңа төбәкләргә чиктәш кысызыкка илтә. Бу юлы Россия Дәүләт Думасы депутаты сугышчыларга 4 җиңел автомобиль, 2 мотоцикл, КАМАЗлар өчен 200 тәгәрмәч, төзелеш материаллары, маскировка челтәрләре һәм башка бик күп әйберләр тапшырды. Мы ведь все вместе куем победу. Наши ребята настоящие, они на передовой, они в окопах, а наши люди на заводах работают без выходных, без отпусков, по 12 часов. Точно так же все для фронта, все для победы. Эта совместная работа мне лично дарит надежду и веру в то, что скоро победа будет, она будет за нами, а наши ребята вернутся здоровыми, живыми домой. Мы их очень ждем. Все то, что находится сейчас в КАМАЗах и будет вам передано, это все то, что остро необходимо и в преддверии зимы, точнее она уже наступила, и для того, чтобы вы эффективно выполняли свои боевые задачи. Дәүләт тәэмин итүенә өстәмә йөкләрдән тыш сугышчыларга аларның туганнарыннан хатлар да китергәннәр. Хәрби хезмәткәрләр туган шәһәрләренә һәм гуманитар ярдәм җыюда һәм озатуда катнашкан барлык битараф булмаганнарга зур рәхмәт белдерделәр. Мы в очередной раз получаем гуманитарный груз от вас. Огромное вам спасибо. Я знаю, что каждый собранный КАМАЗ, который отправляется за линию, на линию соприкосновения, собран с душою. Мы вместе придем к победе. Победа будет за нами. Большое вам спасибо. Мы выражаем вам огромные слова благодарности за тот труд, который вы в течение 22-23 года и в настоящее время. Мы видим то, что мы не брошены, мы видим то, что действительно камазовцы и все военнослужащие являются примером для того, чтобы в армии, как говорится, можно показать это с лучшей стороны. Сәфәр кысаларында Әлфия Кагогина Ростов госпиталендә дә булды. Анда хәзер чоллы хәрби хезмәткәре ята. Гостей не ждали?
А мы к вам в гости из далекого Татарстана. Госпитальда шолы хәрби хезмәткәре яраланганнан соң реабилитация уза. Соғышы үзе элек КамАЗда эшләгән. 2022 елның көзеннән алгы сызыкта булган. Я привезла вам горячий привет от близких, от ваших сослуживцев, нашим братьям-землякам. Чак-чаки. Чак-чак, знаете, что такое? Очень вкусно. Будете пить чай и будете представлять, что вы у нас в набережных Челнах. Хәзер иратка протез кирәк. Әлфия Кагогина бу мәсьәләдә ярдәм итәргә вәгъдә итте. Лилия Гатина, яңалыклар. Мәгариф өлкәсендә кадрлар кытлыгы, полилингваль мәктәпләр, ачу мәктәпләрдә мигрант балаларын укыту бу һәм башка бик күп темалар турында бүген Яр-Чаллы дәүләт педагогик университетында фикер алыштылар. Югары уку йортында мәгариф һәм мәдәниятләр диалогы, традицияләр һәм хәзерге заман халыкара катнашында бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе узды. Бу юбилей форумы ул 10нчы тапкыр булды һәм бөтен Россиядән, шулай ук Казахстаннан, Алжирдан, Тунистан 500-дан артык катнашучыны җыйды. Мы используем специальные акриловые маркеры. Конференция башланыр алдыннан кунаклар мастер-классларда катнаша алдылар. Яр-Чаллы педагогика университетында кул эшләре ярминкәсе оештырылды. Biz менә бүген шушы конференцияга килдек. Менә әле мастер-класска килеп эләктек. Кешеләрнең ясаганнарын карап торып та кызыгып килеп утырдык. 2014 елдан Яр-Чаллы педагогика университеты мәдәниятләр диалогы уздыру майданчыгы булып тора. 10нчы юбилей форумында мәгариф өлкәсендәге иң кискен мәсьәләләр, кадрлар җитмәү һәм мигрантларның балаларына белем бирү турында фикер алыштылар. Без бөтен белгән нәрсәне монда чыгарабыз. Безнең укытучылар сөйлиләр укулар буенча мигрантларны авыл мәктәпләрдә ничек үткәргә дәресләрне. Билгеле инде безнең бүгенге көндә мәгариф системасында укытучыларга кытлык, алар җитми. Бигрәк тә инде безнең математика, физика, химия, биология һәм башлангыч сыйныф укытучылары җитми. Тагын бер мөһим тема Россия мәгарифен халыкара белем бирү киңлегенә экспортлау һәм чит телләрне өйрәнү. Мәктәп системасына килсәк, бүгенге көндә 5 телдә белем бирү оештырылган, бездә 8 тел өйрәнелә. Шулай ук якшәмбе мәктәпләре эшләп килә. Гомумән инде Татарстан ул бит күп милләтле республика. Шуңа күрә әлеге форум гаять кирәкле, актуаль, мөһим мәсьәләгә багышланган. Бу конференция балалар бакчалары тәрбиячеләренә, мәктәп укытучыларына, югары һәм урта махсус уку йортлары укытучыларына, шулай ук өстәмә белем бирү хезмәткәрләренә исәпләнгән. Аларны бер нәрсә берләштерә: укыту, өйрәтү теләге. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен Белорус аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы сатып алучыларга нәрсә тәкъдим итәләр? Алга таба сөйләрбез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм төрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Шуны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 9 по 14 декабря. ТЦ «Рин», первый этаж, остановка «Глобус». Ой, идет кто-то. Ну что, дорогие мои, готовы отправиться в мир сказок? Ну тогда следуйте со мной. Вас ждет настоящее новогоднее чудо. А куда идти? Театр кукол на новогоднее представление и спектакль про медведя, который не верил в Деда Мороза.